Исәнмесез. Татар стратегиясе турында сүзләр күп, чөнки аның проектын, эскизларын тикшерү бара. Матбугатта да бу тема күтәрелә башлады. Ватаным Татарстанның шушы турдагы язмасы булай дип атала: хәзер бәбиләр дә әбиләрне өйрәтә. Ягъни элек авылга бәбиләр кайтып, әбиләреннән татар теленә өйрәнсә, хәзер бәбиләр үзләре әбиләрен урыс теленә өйрәтәләр дигән шундый образ бер цитата китергән. Һәм әлбәттә бу җыелышта бу турда гына сүз бармаган. Хәзер ике татар җыелган җирдә өченче фикер туа. Кайда юллар, мәктәпләр, авыллар дигән шундый читкәрәк китеп тырышкан фикерләр дә әйтелгән бу язмада. Ә менә Шәһри Казан газетасы бу теманы беренче биткә чыгарган. Ягъни бу инде газетның баш мәкаләсе. Кем мин татар булмагач дигән сорау белән бу инде мәрҗани сүзләрен үзгәрткән шигар, әлеге эскизларның хәзергә беренче лозунгысы: ни өчен стратегияны мендәр астына куеп йокламаска дигән кичкенә сорау куйламында бу сүзләрдә әйтелгән. Ягъни бу стратегия булгач тормышта эшләргә тиеш. Бу язмада шушы җыелышларда әйтелгән фикерләр арасында Роберт Миннуллинның, ул халык шагыйре, һәм Тел әдәбият институты директоры Ким Миннуллинның да фикерләре бар. Чыннан да уйлап карагыз, ни өчен бу стратегияны мендәр астына куеп йокламаска дигән сорауны җавапны үзегез шунда табарсыз. Беләбез, безнең газет мөстәкыйль газет. Ул әлбәттә бераз шиметеп тә ала, үзенең мөстәкыйль фикерен принципиаль карашында белдерә. 23 гыйнвар санында татар халкының үсеш стратегиясе беренче чиратта урыс халкы өчен кирәк дигән цитатаны алып ул киная белән белдерә инде. Андый фикер әйтелгән һәм бу язмада, безнең газет язмасында төрлерәк фикерләр бар, ләкин нинди дә булса тәнкыйть яки киная яки анда шиметеп алу булса да, бу теманы ачу, ягъни шушы милли җәмәгатьчелек өчен актуаль булган тема тирәсендә төрле карашларны белдерү бар. Хәтта Татар конгрессының сәхифәсеннән алынган җавап фикере дә бар. Теләчедә яшәүче Айгөл Имамиеваның конгресска тиешле булган фикерләр әйтелгән. Мәдәни җомганың бу санына да игътибарны шәк кына күбрәк биребез, чөнки бу газетада мәдәни рухи милли тормыштагы зур вакыйгаларга зуррак игътибар бирелә. Биредә халык яшәгәндә илһам яшәр дигән зур язма Илһам Шакировның иҗаты турында, Кытай белән Казакъстанда дип аталган язмада Чыңгыз Айтматовка багышланган зур халыкара конференциядән профессор Хатип Миннегыловның ел язмасы, юл язмасы күрсәтелгән. Шунда ук Хамид Валидиның шигырьләре басылган. Удмуртиядәге туганнар янында дигән куш бит рәсемнәр белән күрсәтелгән. Күрәсезме, монда Кытай, монда Удмуртия. Татарстанның 100-еллыгына багышлаган Тәүге суверенлык атасы дигән язмада 20нче елларда Татарстанны җитәкләгән зур шәхесләр, алар инде репрессияләнгән кешеләр турында зур язма бар. Айрым алганда Рауф Сабиров турында бу язмада сүз бара. Шулай ук Мәдәни җомга газетасында да шул ук шигар "Кем мин татар булмагач" дигән язма күрсәтелгән. Сөембикә Кашапованың язмасы шул ук Арчада булган җыеннан репортаж булып тора. Фәнис Фәтхи дигән журналист бар иде. Ул Азатлык радиосында да эшләде. Озак еллар Яңа гасыр телевидениесенең Уфадагы хәбәрчесе булды. Күптән түгел ул вафат булды. Шуңа күрә "Дустымны югалты" дигән язма игътибарыгызны җәлеп итәр. Аны журналист Әнвәр Сөләйманов язган. Сүз уңаеннан әйтим, стратегия турында менә инде 13нче мәкаләне Звезда Поволжья газетасының баш мөхәррире, урысча сөйләшүче, Юка газетының баш мөхәррире, шәхси газетның хуҗасы Рәшит Әхмәтов язган 13нче мәкаләне. Рәшит Әхмәтовка татар милләте кирәк һәм Татарстан кирәк. Казан утларына бу юлы зуррак игътибар бирербез. Гыйнвар саны һәр санда шулай була инде ул, ләкин бу юлы гыйнвар саны Казан утларының бик бай, гаҗәпләндергеч әсәрләр белән тулы. Иң башта анда Рөстәм Галиуллин журналының яңа баш мөхәррире, яшь егет Рөстәм Галиуллинның мөрәҗәгате бар. Ватан дигән романны Рәфис Корбанов язган. Ул гаҗәпләндерә торган әсәр, чөнки Рәфис Корбан шагыйрь буларак билгеле, Язучылар союзында җитәкләде. Бу юлы ул Муса Җәлилнең әсирлектә яшәгән чорлары, аның фаҗигасы, аның көрәше турында роман язган. Каян мәгълүматлар җыйган, мин аннан сорадым. Һәр мәгълүматны мин тарихтан алдым, документлардан алдым, мәкаләләрдән алдым һәм
шул сугыштан урап кайткан җәлилчеләрнең туганнары белән сөйләшеп алдым дигән. Бу эш кисәктән торачак журналда. Ул әлбәттә гади әйбер түгел. Муса Җәлилнең гаилә, шәхси тормышы да күрсәтелә. Әсирлектә чакта кемдер анда саткан, ул сатканмы, кем кайчакта булган, шул турыда шактый четерекле әйберләр турында язган Рафис Корбан. Мөгаен бу романны укырлар һәм бәхәсләр дә булыр. Ләкин Муса Җәлилне хәзерге буын беләме? Ни өчен аны без Җәлил дибез? Нинди каһарманлык эшләгән ул? Менә шул сорауларга җавапны табарга була. Әлбәттә, номер бусан гади түгел. Факил Сафинның шигырьләре, Мәңгелектән килгән көнем һәм Шыңгыз Айтматовның повесте, Шыңгыз ханның ак болыты. Бу повесть бер көн бер гомер дигән романның нисбәтле бер повесть өстәлеп җибәрелгән. Ул заманында чыкмаган. Казан утлары өчен язылган бу тәрҗемәне Мөдәррис Валиев тәрҗемә иткән һәм бу тәрҗемә, бу текст тулы нөхсәсе булып тора. Бу повесть башка җирдә, ягъни татарча, бигрәк тә инде тулысынча чыкмаган, яки ул киселгәләп чыккан, яки роман эченә кирип киткән. Бу юлы шул повестьны укый аласыз. Әхәт Гаффар, беләбез, ул драматург, прозаик, шагыйрь дә, ләкин бу юлы ул Без Акбарс дигән поэма язган. Гаҗәпләндерә, чөнки поэманы, шигырьләрне яза бит инде яшь кешеләр, ләкин Әхәт Гаффар шушы яшендә дәртләнеп китеп, илһамланып, шактый кыю поэтик әсәр иҗат иткән. Гаҗәпләндергәне минем өчен аның эпиграфы. Ризаәддин Фәхретдиннең сүзләре куелган. Газиз милләтем җан биреп ятканлыгы күз алдында. Ни кайгы, ни үкенеч, ни хурлык һәм түбәнлек. Инқираз дәһшәтеннән үзләрен коткарырга көчләр җитмәде. Кирпич өстендә кирпич калмады. Өмет тәмам üzülде дигән Ризаәддин Фәхретдин. Икенче эпиграф. Казан зоопаркында 2 акбарс ачтан үлде. Матбугаттан 1998 ел. Менә шушында 2 эпиграф белән Әхәт Гаффар поэма язган һәм Казан утларының генбар санында аны басканнар. Журналның бу санында Хади Такташның Скрипка йыглыйдыр дигән нәсере басылган. Бу әсәргә караш турында комментарий да бар. Минем өчен бигрәк тә газиз Фатих Карим, аның туына 110 ел тулды генбар айында. Илең турында уйла дигән шигырьләр шәлкеме журналның 156 битендә урын алган. Шулай ук Нурислам Хәсәнов, Рифкат Свиригин, Лилия Мөхәммәтҗанова әсәрләре, Рифа Рахман, Дамир Гысметдинның юбилее турында язма һәм башка монда чынында бер санга ничек сыйып биткән бит. Шушы ук журналда Айдар Халимның хикәясе басылган. Кара төннең карасында үзенең туган ягы Миякә турында, Аксюн дип Аксенова турында, Кәркәле тамак турында, үзе башынан үткән бер тарих турында язган Айдар Халим. Булат Ибраһим, яшь шагыйрь. Аны без беләбез, чөнки без конгресс тирәсендә, аның мәгълүмат идарәсе тирәсендә эшләгән кеше буларак беләбез. Ләкин бу юлы Булат Ибраһим яшь шагыйрь гына түгел, талантлы, үз фикере булган һәм кыю шәхес буларак күрсәтелгән һәм ихтималга гына түгелдер, аның рәсемен Казан утларының тышлыгына куйганнар. Котлы булсын. Яшь кешегә шундый зур шәлкемнәр бастырырга, салы-саглы шигырьләр чыгарырга һәм хәтта журнал тышына чыгарлык, яшь чагында чыгарлык әсәрләр язырга. Булат Ибраһимның бер генә шигыреннән үзек укып бирәм. Безнең тарих тирән. Тамырларын эзләп табыйм дисәң, җире каты. Кайчакларда бер арбада кайта батыр даны белән яман ата. Шанлы тарих, шәнечкеле гөлдәй, шәнче бала үтеп йөрәкләргә, татар дигән кызу канлык гүя, тумыштан ук безнең күкрәкләрдә, тумыштан ук тынгысызлык бездә, тумыштан ук бездә ярсу йөрәк, мөһим түгел нинди чырдату, татар булып гомер итү кирәк. Күрәсез, бүгенге безнең шагыйрьләребез, журналистларыбыз, прозаикларыбыз, җәмәгать эшлекләребез шулай ярсу йөрәк белән милләт дип яшиләр, андыйлары бар. Менә шундыйларны күрергә, тыңларга, укырга, ишетергә кирәктер бит, кирәктер. Менә бу әйберләрне без шушы газета, журналларда табабыз. Хәзергә сау булыгыз.